Габдулла Тукай, яңгыр илә кояш. Кояш әйтте: "Һаман мин яктырырмын, вә бер дә батмамын, янып торырмын", диде яңгыр. "Һәр көнне явармын, кара җирне юешләр, елгалармы?" Кояш каршы диде: "Син бик юешле, явасың былчыратып һәммә төшне. Сумнан анда баткак, монда баткак, синең бар белгәнең җир былчыратмак. Юешлектән иген, ашлык чиридер, мужиклар ямаса иде дип телидер", диде яңгыр җавапта. "Син кызасың, игенне яндырасың һәм кырасың." Ачуланды кояш бу сүзгә. Кызды, ачудан селектә хәттән узды. Диде: "Мин бит җимешләрне пешергән, нурымнан җанлы-җансыз файда күргән", диде яңгыр. "Аларны син пешерсәң, мин бит үстерәм һәм су эчертәм. Әгәр мин ямасам, бакчалар шиңәрләр, болынлыклар, яшеллекләр кибәрләр." Кояш яңгыр белән күп кычкырышкач, бер-берсен яманларга тырышкач, татулашты, килештеләр ахырда. Бу көннән сүз көрәштермәскә бердә. Шулай бетте буларда сүз вә тартыш. Күрергә булдылар нәүбәт белән эш. Кояш әйтте: "Кызам үз нәүбәтендә, син яу рәхмәтеңлә нәүбәтендә." Кояш, яңгыр әле бу көнгә чаклы бозып эш кылмыйлар бу иттифакны.